Әйтергә кирәк, татар теле проблемасы ул балалар бакчаларында зур проблема түгел. Без 2013 елның 8 ноябрендә булган Мәгариф һәм фән министрлыгының методик күрсәтмәләрен гамәлдән чыгарылды. Һәм шул гамәлдән чыгарылу белән беррәттән балалар бакчаларында әз генә шөбһәләр башланды. Ни өчен әйтәм? Чөнки татар телен дәүләт теле буларак өйрәнү ул безнең менә мәктәпләрдә бар бит дәресләр тәртибе. Беренче көннең беренче яртысында гомуми әйткәндә төп сетка кертелгән иде һәм атнага 3 сәгать укытыла иде. Укытыла дип инде атнага 3 сәгать татар теле дәресләрен алып барып балалар белән төрле формада телне өйрәтү каралган иде һәм ул хәзер дәвам итә. Шуңа күрә татар менә бу рекомендацияларны юкка чыгарып, татар телен, яисә рус телен татар мәктәпләрендә, татар балалар бакчаларында гамәлдән чыгару дигән сүз юк. Ул алып барылачак. Нинди формада? Мәсәлән, иртәнге сәгатьтәме, яисә төшке сәгать төштән соңмы, йокыдан соңмы, яисә уен формасындамы? Аннан соң әйтергә кирәк инде, күпмедер өлеше дәресләрдә каралса, дәресләр бит инде 15 минут, 20-25 минут, күпмедер өлеше бала белән урамда йөргәндә, күпмедер өлеше бала белән ашаганда, баланы киендергәндә, яңадан әйтергә кирәк, уенчык белән уйнаганда, йокларга ятыр алдында менә шундый формада татар теленә өйрәтү алып барылачак. Әмма ләкин бу очракта безнең рус балалар бакчаларында менә шушы татар теленә өйрәтүгә сез ризамы дигән гаризалар яздыру хәзерге вакытта безнең масса күләм әйтмәдек яздырырга дип, кемгәдер кирәк икән, кемдер ризалыксызлык белдерә икән, ул вакытта мөмкин. Ә бит балалар бакчаларына кергәндә ата-аналар балалар бакчасы белән килешү төзиләр, договор төзиләр, анда язылган, кайсы телдә, нинди сәгатьтә, нинди дәресләр алып бара. Мин уйлыйм, монда ситуацияны теге бик күпертеп, аны бик катлылап әйтү кирәк түгел. Татар теле сакланачак. Безнең бит татар балалар бакчаларында да, аннан соң рус балалар бакчаларында татар төркемнәре бар. Монда иң мөһиме, әгәр дә шул төркемгә бер башка милләт баласы керә икән, аннан соң бөтенесе шул телгә күчә. Менә шул проблема безнең бар. Ул проблеманы бер көн эчендә генә хәл итеп булмый. Шуңа күрә татар төркемнәре, аннан соң катнаш төркемнәре, мәктәпләрдә дә балалар бакчаларында алар бар һәм аларны үстерү һәм аларны саклау калу бүгенге көндә мөһим. Шуңа күрә бөтен нәрсәне теге баштан аякка күчерергә түгел, иң мөһиме саклап калу һәм аның буенча эшләү.